Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Олгатова койбір темалар турында кыскача. Біздің оқшылар қоя ките. 26-да 11 көп фатирлы йортында яшаучылар гомуми миликне тоту графасында гаят зур суммалар булуга зорлана. Шолы магариф учреждениелерінде үзенчәлекле күн, мәктәпне тәмамлаучылар аттестат алдылар. Шолғаш визиті білен Татарстан Республикасы рәйсі Рүстем Миңнеханов келді. Ол Ростех дәулет корпорациясы генераль директоры Сергей Чемизов білен бірге КАМАЗ визит үзәгін ошуда катнашты. Толарақ материалны душанбе күнні 30 июньдә 19 сағатта біздің телеканалда қарағыз. Біздің оқшалар қоя ките 26-да 11 көп фатирлы йортында яшаучылар гомуми миликне тоту графасында гаят зур суммалар булуга зорлана. Ол подъездағы котларны, подвалларны яктыртуны, идәннәрне юу өчен кулланыла торган кайнар һәм салкын суны, шулай ук электр энергиясын һәм су үткәрүне үз эченә ала. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Год взяли мы с мая 24. 11-26 йорт советы рәисе гомуми милекне тоту графасы буенча анализ нәтиҗәләре белән уртаклаша. Аның сүзләренә караганда, 1 ел эчендә 3 бүлмәле фатир өчен гомум йорт ихтыяҗларына 6,5 мең артык акча китә. Өстәмә суммалар белән башка халык та риза түгел. У меня трехкомнатная квартира, общая сумма около 6 тысяч. Но там, например, если я израсходовал 3 кубометра горячей воды, мне плюсуют там еще 1 кубометр примерно горячей воды. И за счет общих расходов. Все должно быть прозрачно. Прозрачности за наши коммунальные услуги, к сожалению, нет. Ее давно нет. А хочется, чтобы мы платили только за то, что мы использовали. Кто-то не платит, да, и за них нам делит. Поэтому есть люди по 500 тысяч даже не платят. А по сое, значит, нам делят их. Коммуналь ресурслар өчен шоллы халкы шәхси счетчик буенча түли. Гомум йорт ихтыяҗларына килгәндә 2017 елдан бирдә яшәүчеләр аларны тулысынча түли. Надо поставить счетчик. Вот на электроэнергию в частности, поскольку у нас в доме осуществляется сейчас капремонт электроэнергии, то есть замена оборудования, всего, которое есть, понимаете, в доме, электрического оборудования, и светильники, и щиты. Бу сорау белән йорт советы рәисе күп кенә инстанцияләргә мөрәҗәгать иткән. Старший по дому Виктор Георгиевич, у него сразу были вопросы к этому проведению капремонта. Он задал их по сметам, по проведению работ, и мы с ним вместе эту проблему пытались решить по установке общедомового счетчика, но у нас не получилось, и эту проблему мы решим силами управляющей компании. Мы этот счетчик дополнительно установим. Өстәмә счетчик гомум йорт электр щитында урнаштырылачак. Шулай ук счетчикны техничка идән юганда тоткан суга куярга ниятлиләр. 11-26 йортында алар җәй ахырына кадәр барлыкка килергә тиеш дип вәгъдә итте идарәче компания вәкиле. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Хайырлы юлы бүгін шолда магариф учреждениеләрендә үзенчәлекле көн булды. Дулкынландыргыч, әмма шул ук вакытта озак көтелгән һәм истәлекле мәктәпне тәмамлаучылар аттестатлар алдылар. Безнең төшерү төркеме Советлар Союзы герое Илдар Маннанов исемендәге 82-нче кадет мәктәбендә булды. Чара ничек узды? Тулырак хәбәрчебез материалында. Бүген Варвара Селезнева бәхетенә балкый, әңгәмә вакытында да аның йөзеннән елмаю төшмәде. Сегодня такой радостный день, окончание 11 класса, получение аттестата, тем более сам мэр присутствует. Это почетно для нас. Получается, это весьма неожиданно, даже для нас было сюрпризом, потому что я думала, что просто приду в школу, заберу, как все остальные, аттестат, а тут нам такое устроили. Бүген барлык чыгарылыш сыйныф укучылары һәм аларның ата-аналары өчен шатлыклы да һәм моңсу да көн булды. Кайберәүләр күз яшьләрен тыя алмадылар. Кайгырабыз, уйлыйбыз, балалар дөрес юл сайласын дип, дөрес профессия сайласын дип. Бик борчылабыз инде бүген яраткан анагыбызның соңгы выпускное. Аңа уңышлар теләйбез. Шолы мэры Наиль Мәгъдиев та чараның кунагы булды. Нашей большой челнинской семье наши дети с вами идут в большую жизнь, получают аттестаты как документ о завершении, к сожалению, периода детства.
Хәзер чыгарылыш сыйныф укучылары өчен кызу чор югары уку йортларына керү вакыты. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Җитди яралана, ләкин өенә кайтырга насыйп була. Без хәрбиләрнең тарихларын традицион безнең геройлар рубрикасында сөйләүне дәвам итәбез. Бүгенге чыгарылышта сезне билетный кушаматлы махсус хәрби операция ветераны белән таныштырабыз. Илназ Габдрахманов тумышы белән Орчадан. Аның ярчылыгы ничек килеп эләгүен алга таба сөйләрбез. 2023 елның көзендә Илназ Габдрахманов мөһим карар кабул итә, оборона министрлыгы белән контракт төзи. 2 ай хезмәт иткәннән соң хәрби бирем үтәгәндә ул дроннар атакасына эләгә, аягына җитди җәрәхәт ала. Үзенең сайлауына ул үкенми, туганнарымны, якыннарымны һәм ватанны сакларга киттем ди сугышчы. Хәрби бурычын үтәгән өчен Илназ Габдрахманов батырлык өчен медале белән бүләкләнә. Протез белән бик булыштылар миңа монда. Вот. Бүген килдем эш буенча ярдәм алырга. Аның өчен рәхмәт, бик булышып торалар. Илназ тумышы белән Орча районыннан контрактка кул куйганчы социальчеләрдә чаллы кызы Зилә белән танышкан. 13 июнь көне алар туй үткәрәләр. Хәзер яшь гаилә үзенең яңа тормышын Чаллыда төзи. Поздравляю. От души давайте будьте счастливы. Здоровья, удачи. И я думаю, все у вас получится. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Олег Николаевка мөрәҗәгать итү нәтиҗәсендә Илназга протез мәсьәләсен хәл итәргә ярдәм итәләр. Хәзер эш табарга кирәк. Эшкә урнашу буенча безгә инде ярдәм кирәге. Алар инде безгә ярдәм итәбез диделәр. Эшкә урнаштырабыз диделәр безнең кияүне Илназны инде. Һәм протез белән безнең проблемалар килеп чыккан. Протезны бик тиз арада безгә булыштылар, куеп бирделәр. Аларга бик рәхмәтлебез. Бик яратабыз кияүбезне. Бәхетле генә булсыннар дибез. Бөтен теләк шул безнең яшьләргә. Я думаю, мы с этим тоже справимся. Но я думаю, молодой парень, его можно еще и обучить, и научить, и все что угодно с ним еще сделать. Из него любого специалиста можно, я думаю, сделать. Поэтому будем помогать, будем стараться. Мы всегда к ним очень внимательны, к ним, к их семьям. Мы часто их ходим, навещаем семьи наших военнослужащих, которые сейчас находятся в зоне специальной военной операции. В праздники ходим, дарим подарки, с детьми общаемся. Стараемся уделить внимание, решить их вопросы, какие-то проблемы, спрашиваем, что интересует, чем помочь. И соответственно, стараемся помогать, что в наших силах. Якын арада Илназ Габдрахмановка эшкә урнашуда ярдәм итәргә вәгъдә итәләр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Ищите квалифицированного пластического хирурга, которому можно доверить свою красоту? Айдар Рафакович Нуриддинов, ведущий специалист многофункциональной клиники Ликон Плюс, воплотит ваши мечты о совершенстве в реальность. Доверьте свою красоту экспертам Ликон Плюс. Летний апгрейд в iStudio. iPhone 16 со скидкой 40%. Гарантия 3 года и рассрочка до 36 месяцев. Успей до конца июля.